Biz özümüzün туган телебез турында, мәхәббәт турында дип әйткәндә, ул ерак аралар якыная. Без әйтәбез килә инде менә бүген фактан да Чиләбе өлкәсендә һәм аның баш шәһәрендә. Шул вакытта Чиләбе өлкәсендә татарлар саны буенча 3нче урында тора. Монда 250 меңләп татар гына тора. Шуңа күрә безнең өчен бу бик хуп өлкәләрдә, шәһәрләрдә татар мәктәпләре булу, аларның укытучылары булу, әти-әниләрнең теләп үзләренең балаларын бирү. Шуңа күрә фактан да иң беренче без монда килгәчтә менә шундый матур мәктәпкә килеп эләктек. Ул безнең бөек шагыйребез Героебыз Муса Җәлил исемен көтә. Biz әйтәбез, монда 800 бала укыйлар, ләкин күп дәресләр урыс телендә булса да, ләкин монда балалар рәхәтләнеп, теләп, татар телен өйрәнәләр, татар телендә җырлыйлар, шигырь сөйлиләр, бийләр. Бу безнең өчен хактан да зур горурлык. Әти-әниләр һәм балалар үз телләрен саклап каласылары килә. Тагын әйтәсем килә инде, мәктәп татар мәктәбе дип аталгачтан, күп кенә башка милләт балалары да рәхәтләнеп татар теле дәресләренә йөри. Бу бердәмлек бер караганда, икенче караганда Россия өчен зур бөек әйберләрнең берсе, чөнки без бүген әйтәбез патриотика турында. Без бүген сөйлибез үзебезнең милләтле субъектлар турында. Шуңа күрә менә бу бердәм булу безнең горурлык та, безнең бөеклек тә, безнең киләчәк тә. Шуңа күрә иң беренче әйтәсем килә, менә шу беренче минутлардан соң шушы мәктәптә бинасында аның җитәкчеләре белән, укытучылары белән, балалар белән сөйләшкәннән соң хактан да эшләр бик дөрес бара. Без монда конгресс ягыннан, Татарстанның мәгариф министрлыклары ягыннан күп кенә әйберләрне бергә эшлибез һәм бер-беребезгә ярдәм итәбез. Бу өлкәдә генә түгел, бөтен Россия буенча. Һәм без әйтәбез инде аның эшләре һәм бүген көндә балалар арасында, укытучылар арасында зур җиңүгә лаеклылар. Шуңа күрә инде бу эшне тагын да алабызса алга алып барабыз. Иң беренче үземнең рәхмәтемне укытучыларга һәм мәктәп җитәкчеләренә белдерәм, балаларга һәм әти-әниләренә.